Дуслар, бүген безнең Unikс концертлар залында Ризван Хакимовның җырларыннан торган концерт бара. Исәнмесез? Сәлам. Исия Бәдретдинова безнең катнашучы җырчыларның берсе. Син бүген Ризван абыйның нинди җырын башкарачаксың? Мин Ризван абыйның Кешү дигән җырын башкарам, Марат Кабиров сүзләренә. Аны дәртлерәк җыр. Бик күптәнге хыялым Ризван абый белән эшләргә. Менә үземне сәхнәдә хәтерләгән көннән алып, Ризван абыйның берәр җырын җырлап карыйсы килә дигән теләк, хыял эчтә иде. Тормышка ашты, чынлап та төрле исәмсез. Төрле авторлар белән эшли башладык бит инде. Башладым. Беренче мөрәҗәгать иткән кеше Ризван абый. Язып бирде. Әле менә монда Мәшһәр сәхнә артында концертка әзерлек бара. Бик каты шуның өчен борчысым килми. Ризван абый 2 җыр язып килдем диде. Көтәм, түземсезлек белән. Качан бетә дә бу концерт, качан иркенләп утырып тыңлармын икән дип көтеп утырам. Ризван абый нинди кеше ул Исия? Синең өчен. Искиткеч кеше. Ул кешелекле, ул зур хәрефтән кеше ул. Просто мега талантище. Күптән беләсеңме аны? Күптән беләм. И өстәп әйтә алам, Уфада, гомумән Башкортстанда иң беренче мине сәхнәдә күрсәткән кеше Ризван абый. Әле ул вакытта, моннан бер 10 еллар элек, Ризван абый үзенең концертына чакырды. Миңа шуның хәтлек кыен булган иде, чөнки бөтенесе ниндидер теге бала итәкле матур күлмәкләрдә, чәчләрен бөдрәләтеп чыгалар. Монда әсәем, абыйсы, сеңлесе, нигезе, каены утырып калган капка төбендә, бөтенесе матур җырлар. И мин җырладым Алакарга дигән җыр, ялгышмасам. Монда бит инде бик кара кожаный ботфортлар белән, кожаный курткалар белән шундый. Ну, гадәттәгечә алып баручы чыгып, мине игълан итә, Татарстаныбыздан килгән яшь шибәр сандугачыбыз, йолдызчыгыбыз Илсия Бәдретдинова. И мин чыгып бастым, менә моннан ботинкалар белән. Мин әйтәм, Татарстанның иң бәләкәй сандугачы шушы булса, калганнарын күз алдына китергә дә кыен инде монда уже. Иң беренче ул чыгарган. Әйдә булсын, сине дә берәр сатыңларга тиеш бит инде дип Ризван абый шуннан киткән иде әкрен генә. Мин бик рәхмәтлемен анарга. Ул абый кебек, ул якын бер кеше ул. Анарга болай гына да шалтыратырга мөмкин. Сөйләшеп алыр өчен. Сирәк шунда тормыштарын сөйләшер өчен. Бик кызганыч, менә саубуллашу концертлары дип куйган бу концертта. Ну, әзгенә дә килешәсе килми, күңел кабул итмәй андый берне, һич кенә дә. Миңа калса, алай булмаса әле, ала бергән булса. Әле барыбер дигәндә, монда концертларда ул иҗат кешесе әзгенә ширле була икән дә. Барыбер күңеле түзмәстер дип уйлыйм. Ул инде үзенә катгый куйган, имештер, булды, яшьләр җырласын, миңа китергә кирәк дип. Беркемгә дә китергә кирәк түгел. Китергә кирәк микән, юк микән, халык үзе сайлый ул. Качан вакыт җиткән, Ризван абыйның вакыты җитмәгән әле бу 100%. Ул китми бит. Мин җырлары мәңгелек. Әйе. Нәкъ шулай Китми. Аның җырларсыз татар башкорт сәнгате, җыр сәнгате үзән. Әйе. Нәкъ шулай. Ризван абый инде. Белмим инде. Мега. Классик безнең заманның. Әйе. Рәхмәт, кызлар.